Татар җырын тыңларга диеп, җыр бәйрәменә җыелган тамашачы. Илһам Шакиров исемендәге концертлар залының көчле энергетикасы. Казан, декабрь, татар җыры. Исәнмесез! Гөлназ, фестивальне менә болай итеп башлау ул мәҗбүриме? Мәҗбүри, мәҗбүри. Беләсең, бу бит тамашачыны тагы да яхшырак тоемлар һәм сиземләр өчен, чөнки бүген без бер бөтен һәм безне барыбызны бергә берләштереп тора торган бер нәрсә ул татар җырларына мәхәббәт. Бүгенге тамашада белгәнебезчә Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов көтелә. Ничек уйлыйсың, рәисебезнең машинада синең кайсы җырың уйный ала даими рәвештә? Шундый җыр бар теге Сабам минем гүзәл ягым. Просто номер кро. Айдар абый Галимов репертуарыннан алдым. Ул җырны өйрәнгәнең юкмы синең? Ну, мин аны беләм, но әле өйрәнеп бетмәгәнмен. Просто бу сорау мине әзрәк урысча әйткәндә врасплох застал. Менә шундый сораулар бирергә кирәк. Кайсы җырың ошар иде? Менә ир кеше, хатын-кызлар өчен генә җыр иҗат итмисең, потому что мин синең репертуарың белән әзрәк таныш. Вот, ир кешеләр өчен дә менә дигән җырларың бар. Менә кайсы җыр безнең хөрмәтле тыңлаучыларыбызда булырга мөмкин? Миңа калса, барысы да ошасын иде. Кайсы икәнен әйтәм. Җитәкләп кулыннан китәрмен син үткән юллардан. Татар җыры фестивалендә беренче тапкыр чыгыш ясаучы кеше дә бар. Алар гаилә белән чыгыш ясаса, монда үзе генә чыгачак Зөлфирә Мирзаянова. Әйдәгез, аны да каршы алыйк әле, Зөлфирә. Син кайда? Әйдәгез, кечерәк алышлар бирик. Әзрәк кенә. Зөлфирә, бу инде нормаль сорау булып яңгыраячак. Бармы нинди дә булса дулкынлану, каушау һәм башка төрле шундый хисләр? Дулкынлану инде менә бер атна. Татар җырының фестивалендә әле катнашуыбыз безнең беренче тапкыр. Минем янымда ирем юк, шуңа күрә мин икеләтә дулкынланам. Мин татар җырын концертларын бик бәләкәй вакыттан ук карыйм. Менә бит инде безнең легендар җырчыларыбыз Хәния апаларның җырларын тыңлаган, тыңлап үскән сабый балалар бит инде без. Шул вакытта минем шундый бәләкәй генә хыялым бар иде. Бәлки безгә дә, миңа да, мин әле ул вакытта Алмазга да кияүгә чыгасымны белмәгән идем бит әле. Бәлки безгә дә шушы экраннардан татар җырында катнашырга мөмкинлек туар дигән уй минем хәтта башыма да килмәгән иде ул вакытта. Дөресен генә әйткәндә, мин инде 10 ел татар җыры фестивалендә мине күреп булмады дигән дисәк тә дөрес булыр. Чыннан да бу инде минем өчен бик көтелеп көтеп алынган вакыйга. Һәм бүген шушындый матур ел буе көткән дәрәҗәле фестивальдә катнашу минем өчен шундый зур шатлык һәм мин шундый зур бәхет хисләр кичерәм. Тамашачым тамашачыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Мәхәббәте өчен, җырларымны тыңлаганы өчен, мине аңлаганы өчен. Үзенең чыгышлары белән күпләрнең мәхәббәтен яулап алган, үзләренең чыгышлары белән сөендергән җырчыбыз, Татарстанның атказанган, Башкортстанның атказанган артисты Иркә дә бүген безнең белән. Әйдәгез, каршы алыйк аны. Иркә! Иркә! Кешенеке төсле булмас инде. Бик просто каршыларым. Исәнмесез, кәефләрегез ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Ярар. Шуның белән сораулар. Сораулар. Әле башка кына килә шул. Иркә, беләс, белгәнебезчә инде әлеге фестиваль безнең Мәскәү шәһәрендә уза. Уфада һәм Казанда. Синең уйлавың буенча, гастрольдә күп йөрүче кеше буларак, кайсы шәһәрдә татар җыры фестивале тагын үтәргә тиеш? Синең уйлавың буенча, кайда татар башка? Кайда татар халкы әлеге концертка сусый дип әйтик? Миңа микрофон бирсәгез ярыймы инде? Аксубай әлегә шәһәр түгел, но аның өстендә без эшлибез. Без эшлибез. Шуңа күрә миңа калса Санкт-Петербургта булырга тиеш һәм инде Сочида булырга тиеш, Кырымда булырга тиеш, менә шул якларда. Бөтен җылы якларны беләсең икән, молодец. Үзебезнең дә анда барып, рәхәтләнеп концертлар куеп. Барган юлы бер атна ял иттереп. Ял итеп кайтырга. Еракларда калсам да, мин җырлармын өзелеп-өзелеп, туган ягым сине сагынып, йөрәктә гөлләрнең янганда. Мин җырлармын өзелеп-өзелеп, туган ягым сине сагынып, йөрәктә гөлләрнең янганда. Беренче тапкырмы бүгенге чарада? Без икенче тапкыр. Иң беренче сынамны алган идем 2015 елда, менә инде бүген икенчесен алырга насыйп булды. Мин бик бәхетле. Менә син зур сәхнәдә җырлыйсың, ә менә Сөембикә журналын укучы хатын-кызларыбыз өчен берәр матур җырдан берәр куплет булса да башкара аласыңмы? Менә бүген башкарган җырымның бер припевын бүләк итәсем килә. Дуслар, дуслар, бергә гөрләтеп яшик әле. Тормыш авырлыкларын без бергәләп үтик әле. Дуслар булып яшик. Пандемия чоры булды, үземнең юбилейны да Казанда да, Уфада да үткәрә алмадым. Хәзер инде әзрәк ниндидер булса да шундый түгәрәгрәк манда, түгәрәккә якындатып булса. Хәзер безнең яшьтәш шулай бит инде. Теге барыбер да киләсе килә, чөнки укучыларымны күрсәтәсем килә беренче. Теләгегез юкмы Башкортстандагы җырлаучы татар җырчыларын җыеп, Фән Вәлиәхмәтовларны бергә туплап, Айдар Галимовлар белән Татарстанда зур тур уздырырга, фестиваль? Аны беләсеңме, мин бит оештыручы түгел, әгәр дә оештырырга кызыксынган кешеләр булса, әлбәттә, аны эшләсәләр, мине дә шунда чакырсалар, мин бер сүзсез риза булырмын. Сөембикә журналын укучы татар хатын-кызлары өчен, татар башкорт хатын-кызлары өчен матур теләкләрегезне җиткерегез. Иң изге теләкләр. Сөембикә журналын мин күптәннән беләм. Чөнки мин әле 80 елларның азагында, 90 елларның башында Гыйффәт туташ конкурсларына килеп, Сөембикәдә аралашып, Роза ханымнар белән, Туфәтуллова белән һәм башка ханымнар анда эшләгән. Шул хәтле миндә, күңелемдә редакциянең әйбәт шул хәтле ачык йөз белән каршы алулары, шуның өчен дә мин, хәтта мине бастырып та чыгардылар, сурәтемне дә чыгардылар бер журнал номерында. Үземнең теге ак әкияттәге кебек чикмән кидереп, менә шушылай итеп. Шуның өчен мин, әлбәттә, Сөембикә журналында эшләгән ханымнарга да, андагы эшләгән хезмәткәрләргә дә һәм Сөембикәнең укучыларына бит иң изге теләкләремне җиткерәм. Килеп җитәчәк яңа елларда изгелек, бәхет, барлык, байлык һәм, әлбәттә, мәхәббәт телим. Рәхмәт сезгә. Юксың әни авыз итәргә, күрше әбиләргә кереп чыктым. Өлешеңне хәер итәргә. Җәй тиз генә төшкән җыя, күзне алып ала бакчада. Күзләрен кайткан кебек, якты көнне саклама. Сез һәр елны киләсезме, әллә беренче тапкырмы? Беренче тапкыр. Кайдан? Әлмәттән. Әлмәттән хәтле. Кемнәрне күрергә дип килдегез? Кайсы җырчыларны яратып карыйсыз, тыңлыйсыз? Барысын да яратам. Гүзәл Уразова, Ришат Тухватуллин. Көтеп калабыз. Ә ничә сумга билет алдыгыз? Ничә сумга? 7 меңдән күп. Бик әйбәт концерт. Шул кадәр оештыручыларга рәхмәт. Шул кадәр матур концерт. Сез кайдан килдегез? Без Нурлат ягыннан. Нурлат ягыннан, Нурлат. Махсус шушы концерт өчен? Әйе. Килдек. Тагын бер безнең монда бер ни бар, безнең монда малаебыз җырлады. Рәфис Калимуллин. Шуның өчен аның өчен дә килдек инде. Бик матур, бик әйбәт. Менә бу нидә, менә бу вакыт бу. Беренче килдек без беренче. Шул кадәр матур, рәхмәт. Концерт ошады, шәп концерт. Мин бу концертта беренче тапкыр бүген. Яшь татар җырчылары тамаша, сәхнә төзелеше бик каты хис калдыра торган. Рәхмәт зур зур.